bu Гашура кичәсенең айрым бер үзенчелеге нәрсәдә? Әлбәттә инде бу бүген Корбан мәҗлесе дә бу ризыкларда әзерләнә инде, аш белән плов да инде бик яратканыбыз. Шәһәрнең үзәк мәчет ишеге алдындагы зур казаннарда үзбәк егетләре корбан итеннән шулпа белән плов пешерә. Гашура бәйрәменә әзерләнә торган Гашура боткасының үзенә генә хас үзенчәлекләре дә бар икән. Гадәттә калган бер шундый айрым Гашура дигән аның исеме дә. Yani ул нәрсәдән килә? Шул көнне бит Нух алейхиссалам, Нух пәйгамбәр көймәсе белән инде килеп җитте. Yani котылдылар шул авырлыктан, һәм дә көймәдә менә нәрсә булганнарны җыйдылар да, анда шул инде зерновойлар нәрсәләр булган аларның, шуларны җыйдылардан шундан бутка пешерделәр. Шуларга күрә мәсәлән кайсы бер милләтләрдә шундый гадәт бар инде, шул бутка пешерәләр төрле әйберләрдән инде. Һәм дә аның инде исеме дә Ашура, шул Ашура көнне инде менә аны ашыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шулай сала башлыйбыз. Аның өстенә хәзер бераз гранат сибәбез. Шәһәребезнең танылган ашсу устасы Хаҗия Найла ханым Ибатулова бу мәчеттә еллар дәвамында нинди генә ашсу мәҗлесен уздырмаган, кемнәрне генә кунак итмәгән. Ә менә мондый ботканы елга бер тапкыр гына әзерләйбез ди. Найла ханымга бу гадәти булмаган ботканы әзерләргә мәчет мөәзине Ринат хәзрәт ярдәм иткән. Анда төрле ярмалар, чекләвек, кара җимешләр. Ничә төрле бер барга тиеш, бармагы нәрсә. Анда 7 төрле әрбирдән 50-гә кадәр пешергәннәр. Борынгы заманнарда без бүген пешердек 16 ингредиентында бар. Бүгенге бәйрәм мәҗлесенә шәһәрдә эшләүче мәчет имамнары, татар җәмәгать тормышында катнашучылар, мәгариф һәм мәдәният хезмәткәрләре чакырылган. Элек заманнарда бөтен булган диннәребездә дә шул көнне хөрмәт иткән булганнар. Ул бер билгеләгән көн, бер билгеләгән көн, качан булган төрле пәйгамбәрләр белән төрле әмәлләр булган хәлләр көннәре. Шуны хөрмәт итәләр, бүген көнгә бөтен булган башка диннәрдә дә хөрмәт итәләр. Поэтому пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям да безгә әйтте, бу безгә тагы якынрак бу көн ди, бу байрам. Шуннардан бу без көнебезне шулай уразалар белән тотабыз бергәләшеп. Ике көн тотарга кирәк, әлхәмдүлилләһ шөкер. Өлкә мөфти Илдар хәзрәт белдергәнчә, киләсе елда Гашура бәйрәмен өлкәбезнең татарлар яши торган барлык авыл районнарында да уздырырга ниятлиләр. Чөнки ул халкыбызны берләштерүдә, традицион исламны халыкка җиткерүдә тагын бер ныклы адым булачак. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.